Сәүдә җилтәләрендә ажиотаж барлыкка китергән азык-төлек продуктларын киштәләрдән көнендә үк алып бетерәләр. Бүген күп кенә кибетләрдә көнбагыш мае, шикәр комы, он алырга озын-озын чират тезелгән. Бу теге кеше алау ажиотаж ясый кайбер кешеме теге как будто менә бетә ярма, фәлән хәтле күтәрелә, түгән була икән. Юк, андай бер, я самында булмый да. Ортыгын алып куйып булып инде. Еллык, 2 еллык не алып куйып булмый продукция бар. Магазиннарга кирсәң, киштәләр тулып тора инде, бөтен нәрсә бар, бөтен кирәк әйбер бар. Юк, бер көнне кирәсең, уже икенче көнгә бер әйбер калмый магазиннарда. Без ажиотажны үзебез куптарабыз. Шуңа күрә кеше алган саен әйбер кыйммәтләнә. Мин шулай дип уйлыйм, менә кем без күбрәк алган саен, хөкүмәт әйберне һаман кыйммәтләтә. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров әлеге төр продукциялар буенча республикада кимендә 2 айлык запас бар дип белдерсә дә, халык бер-берсен уздырып азык запасы булдыра. Кайсы хак, кайсы ялган сүзгә ышанып, райондашларыбыз бүген янәдән карабыдай, дөге, бәдрәф кәгазе, май, шикәр, он һәм туз җыя. Минемчә менә әле карап чыктым. Бәяләр бик артмаган. Кешегә менә бик нигә бирелергә ярамый. Аның ише котыртуларга диюме соң инде. Бәяләр нормальны. Алай арткан сымак түгел инде. Миңа юк инде писүкләрне алалар, кеше шул куркып ала торгандыр инде. Хәстәрләп калыйк дип әйтә торганнардыр инде. Майлар да шул килеш сымак инде миңа. Алай арткан сымак түгел. Писук, бәрәкәт писук алырга дигән пенсионерга бәләкәй әйберләр кирәк бит инде. Бәрәкәт писук юк, тегатнадан берле юк инде. Калган әйберләр бар сымак. Никтер халык иң кирәкле ризыкларга кытлык булыр, бәяләр тагында артыр дип уйлый. Ачлык килер дип түгел, кеше ала дип ала кайберәүләр. Азык-төлек кибетләрендә киштәләр бушаган, ләкин халыкта юләр түгел. Ярмаларның очсыз дигәнен җыйган. Кыйбатлылары тезелеп утыра шунда. Май онның да кыйбат дигәненә ихтыяҗ азрак. Совет чырын узган халыкның шушындый саклану чарасыдыр бу бәлкем. Товарлар дефицит була дип үзебезне шандырудан, паника тудырудан туктасак иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.